Менә хәләл бизнес дип әйтәбез, име? Менә безнең яулыклы кызда утыра, шуңа күрә әз генә әйтеп аласым килә. Бүгенге көндә күп кеше менә бәхәскә керә. Хәтта менә безнең Дагестанда бик күп мөселман кызлары шушы бизнес белән шөгыльләнәләр. Хәзрәт янына да махсус барып кайттылар, менә шуны сорап. Чөнки ул бит инде беренче чиракта кеше намаз укый һәм аның бөтенләй бер хәләл булырга тиеш. Хәләл ашау гына түгел, безнең бөтен көн күрешебез, менә эшләвебез, бөтен нәрсә хәләл булырга тиеш. Без урлашмаска тиеш. Мәсәлән, biz эшлибез икән, эшләгәндә менә ручка гына өйгә алып кайтабыз икән, качырып, ул уже дөрес түгел. Чөнки без уже хәрәмгә керәбез. Менә алай дип әйтүдә нәрсә инде, ничек дип әйтәм. Шуңа күрә безнең эшебез хәләл булырга тиеш. Менә монда фаберлик мисалында нәрсә әйтәсем килә. Мәсәлән, без кеше чакырабыз икән, ул кешедән безгә акча килми. Менә шул. Димәк, безгә бушка акча керми. Безнең эшебез хәләл дип әйтәсе килә. Монда ничек барау, монда балалар белән. Мәсәлән, мин үзем кеше чакырам, мин үзем эшләмим икән, минем астагы кеше чакырып, алар эшләп, доходка чыгалар икән, миңа аларның акчалары күчми. Шуңа күрә миңа бушка акча керми. Менә шуннан әйтәсем килә инде теге. Ул яктан тыныч булыгыз дип әйтәсе килә. Менә яулыклы кыз булгач, теге махсус әйтеп киттем шуңа күрә. Чөнки хәзрәт янына махсус барып кайтты. Дагестанда бөтен яулыклылар, алар бит инде намаз укыган кешегә беренче чиратта шул булырга тиеш. Чөнки менә нәрсә әйтәсем килә, менә бер кызыбыз Дагестанда шулай ук намазлар укый, 6 баласы бар аның. Ул менә ничәсен, кая аның эшлисе килә, акчаласы килә, ничектер кинәсе дә килә, бит инде һаман иреңә генә таянып яшәп булмый. Шуңа күрә менә алар шундый бизнес белән шөгыльләнәләр. Бик күп бәхәсләр бар бүгенге көндә, кеше аңлап бетерми. Алар менә уйлыйлар, безгә акча керә дип. Мәсәлән, менә минем Алия бар, ул кешеләр кушты, ул доходын үзен алды. Миңа аның доходы күчми, мәсәлән. Шулай бит инде гүзәл. Менә шундыйрак нәрсә. С точки зрения Корана и Сунны, сетевой маркетинг является халялем, разрешенным. Если присутствует качественный, реальный, не виртуальный, реальный качественный продукт, либо услуга. Присутствует система конкретная продаж, где каждый из тех, кто готов приложить усилия в процессе продаж, получает свою скидку, свое вознаграждение. Это абсолютно халяльно, и не нужно вам обращать внимание на то, что в интернете якобы сетевой маркетинг харам. Будьте внимательны. На umma.ru в том числе забейте сетевой маркетинг, там приводятся те самые фетвы, которые говорят о харамности, но эти фетвы касаются не вообще сетевого маркетинга, они касаются конкретных финансовых пирамид, где люди приносили деньги, потом привлекали еще, чтобы стать членами той или иной компании. Да? Потом привлекали еще клиентов с деньгами, и из их денег получали часть денег. Чистой воды пирамида.